диетада кімдер ябыға, кімдер тосара. Дәмлі күрәшінің ір-яңа аш кухнясында эстрадының юаншалары бинарис Илигер білән Падим Захаров үзләрінің уникаль формаларының сырләрі білән ұртақлашты. Ижатларының, шәхси тұрмышларының нүшкәліклерін тупми шәшми бізнің яңа аш бүлмәбіздә сөйләп бирді. Яңа сезон, яңа кухня, ғадәти булмаган кунаклар. Шимбә көндізгі сәғат 11-дә ТМТВ каналында Дәмлі күрәште очрашырбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сыры, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзле. Үз линияңны сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.